Күзләр күңел көзгесе. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Җанлы сөйләм, ихлас аралашу күзгә күз карашып тапшыруында. Сулар буйларымын әле дә уйлар уйлармын әле шул уйлар уйлармын әле Сулар буйлап сезне уйлап сагынып җырлармын әле Сулар буйлап сезне уйлап сагынып җырлармын әле. Сулар буйлап сезне уйлап сагынып җырлармын әле. Ай, афарин! диясе генә кала. Гармуннары да кирәк түгел, аранжировкасы да. Урман авызы аланлыклар, Карыйделнең су буйлары, үзенең җырларындагыча, капка төпләре, авыл өйләре, яңгырый анда гармун көйләре, яшел үләне, гүя келәме, Искә төшерми йөрәк түзәме генә диясе кала. Без башлыйбыз Туган тел дулкыннарына көйләнгәнсез күзгә-күз карашып тапшыруның алып баручысы һәм авторы мин Зифа Нагаева кайнар сәлам юллыйм сезгә һәм бүгенге тапшыру героена халык сөюен яулаган Башкортостанның атказанган артисты Җырлап туймас, тыңлап туймас дип тә өстисем килә, Ришат Галиханов. Хәерле Сәлам, сәгать. дускай. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле Зифа апа, хөрмәтле Туган тел каналы э, караучы тамашачылар, дуслар, туганнар, якташлар. Менә бу тапшыруны менә шулай башлап, мин утырып кына торып, концерт формасында ясап, ахырына хәтле сине җырлатып кына, арада җырның исемен әйтеп кенә дә утырып була. Була, була, Чөнки җырлату. табигать Ришат сиңа искитмәле сәләт биргән. Табигать. Һәм табигатьтән булган шушы сәләтне шулкадәрле матур итеп саклап, аклап, бүгенге көнгә кадәрле халыкка хезмәт итәсең. Инде дә беләләр инде, Караидел якларыннан Байкибаш егете икәнне, ләкиннәр дә минем шушы кечкенә чакларына дәү гәүдәле сәхнәләрне тота торган Ришатның бала чакларына барыбер бер кайтып урыйсым килә. Алты балалы гаиләдә үскәнсең. Әтиең җырлаган, гармуннарда өздереп уйнаган, туганнарың барысы да җырлаган, ләкин син генә җырчы булгансың. Әнә шул гаиләдә Шушы аерылып-аерылып шулардан син генә җырчы буласы билгеле идеме бәләкәй чакта? Мин дә теләгем бар иде бәләкәй чакта җырчы булырга. Мин инде һәрвакытта радио тыңлап, концертлар тыңлап, кичке концертлар, төш вакытында концертлар теге мәшһүр җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Илфак Смаков, Рамазан Янбековларны тыңлап, тыңлап үстем. Шуңа инде җырчы теләгем туды. Минем бәләкәйдән бер дүртенче, бишенче класста укыганда җырчы теләгем бар иде инде. Җырлап йөрдем бәләкәйдән. Мин инде хәтеремдә мин 3 яшьтән җырлый башладым. 3 яшьтән җырлый башлаганмын икән. Әйе, әйе. Шуннан һәрвакытта инде мәктәп елларында төрле концертларда, смотрларда җырлап йөрдем район күләмендә. Зональный конкурсларда. Ә менә әти, әти әйттеме, әни әйттеме, әллә тукта балам, бүтән һөнәр алырга кирәк дип тә әйтүче булмадымы? Ай, җырчы булсын иде бу бала дип. Болай әйтүче булмады, үз, үзең кара диделәр инде. Ошый икән, җырлап кара. Артист буласың килә икән, тырышып кара диделәр инде. Шуңа инде шул теләкләрем менә кабул булды. Аллага шөкер. Укып чыктым, җырлый башладым. Хәзер бит инде 95 елдан бирле җырлап йөрим. Мәктәпне тәмамлаганнан соң фатиха кем бирде? Яки инде үзең генә җыендың да чыгып киттеңме укырга керергә сәнгать училищесына ничегрәк булды? Мин инде мәктәп елларында укыганда хатлар язышам иде. Менә Фән абый Вәлиәхмәтов белән, Шамил Хамадинуров белән мәрхүм хат алышам иде шулай. Э, хат язам, Башкорт дәүләт филармониясенә дип адресларын белмим. Аларга тапшыралар. Алар миңа хат язалар. Менә шулай алар белән элемтәдә торып, алар инде бик теләгең бар икән, килеп кара, тыңла, тыңлап карасыннар, сәнгать училищесына диләр инде. Мин килдем, тыңлап карадылар. Мин инде 8 класстан соң килдем, каникул вакытында. Анда инде педагог Дуран Ахметович Мусин җырлатып карады, тыңлап карады. Әйдә, 10 классны беткәч, кил, диде инде. Шуннан мин инде дәртләнеп кайттым. Мин инде уйладым инде, все, ни, барам сәнгатькә, сәнгать юлы белән җырчы укырга барам дип теләк белән кайттым. 2 ел тырышып-тырышып укыдым, җырладым, җырлар өйрәндем, халык җырлары, ретро җырлары бит инде. Шушы. Имтихан биргәндә нинди җыр җырлаганың хәтердә калган? 10 сыйныфтан соң укырга керергә барганда. Килдем, э, иң беренче э, башкорт халык җыры Уел. Уелны җырладым, Абдрахманны җырладым, халык җырлары. Мин аны өйрәндем 2 ел буена, тыңладым, пластинкаларын тыңлап, өйрәнеп сүзләрен. Аннан җырлар Фән абыйның җырын җырладым, Сарманай. Аннан Роза Сахаудинованың Аккош күле. Менә шушы җырларны җырлап, сәнгатькә Ул уеллар белән Абдрахманнарны әйтергә кирәк, ничә еллар сәхнә тотып җырлаган җырчылар да бик кыюлык алмыйлар үзләренә репертуарга алырга. Ул шулкадәр зур җаваплылык бит. Бик катмарлы ул классика җыры кебек инде. Мелизматикасы гына нинди. Күп анда. Әйе. Анда тын кирәк, дыхание кирәк. Һәм син, димәк, кем классында укып чыктың да, икенче курска кадәр укыдың, аннары армия сафларына алындың, шулай бит? Әйе, Сагитова Фәрзана Гаткуловна. Ул елларны ул сәнгать училищесында зав, зав отделением җыр бүлегенең заведующие иде. Аның классына эләктем, үзенә алды ул. Бер курсны беттем, икенче курска укырга килгән идем, аннан инде повестка килеп төште. Ноябрь аенда Хезмәткә армиягә алып киттеләр. Ике ел, ике ел хезмәт. Ул елларда мин һәрвакытта э, укытучыларымны сагынып, туган якларымны сагынып, э, җырларымны мин үз үземә үзем дә җырлап йөрдем. Әйе, әйе. Искә төшереп, җырлап, бик җырлап булмый армиядә. Инде хезмәт хезмәт бит инде. Э, болай эчтән генә үзем уйлап җырлап йөрдем инде. Анда син инде э, ВДВ дибез бит инде, хезмәттә шулай э, булдым. 39 тапкыр парашюттан сикереп, 39-нчысында ачылмый да кала. Менә шул турыда да ачылмады. Ишетик әле. Менә күп булды, 39 ул бик күп ул. Без инде планнан тыш күбрәк икеләтә план эшләдек. Без монда 20-22 тапкыр сикерәләр. Безнең безнең инде безнең рота инде күбрәк сикердек, күбрәк йөрдек инде. 39-нчы сикергәндә ачылмады. Запасной кольцо, кольцода да безнең кул кольцода. Әйе, әйе. Ачылмагач инде запасканы ачырга туры килде. Запаска төштем, Аллага шөкер. Армиядән кайтып, исән-сау әйләнеп кайтып, матур иттереп, син укуны тамамлап Укуымны дәвам иттем. Икенче курстан ноябрь аенда алып киттеләр армиягә. Аннан 2 елдан кайттым да инде икенче курска укырга кердем, дәвам иттем. Ришат, филармониянең бик көчле чаклары, бик матур һәм сирәк кенә җырчылар алына торган, бик кенә каймагы гына эшләгән елларда син эләктең филармониягә, шулай бит? Әйе. Бу хакта син ничек хәтерлисең? 95 нче ел. Ул елларны направление диләр бит инде. Направление белән эшкә алу бар иде. Юллама белән. Юллама белән. Менә безнең курстан шул елны сәнгать училищесыннан мин генә бер үзем бардым филармониягә. Анда шулай ук тыңлап карыйлар, шулай ук экзамен бирәбез. Анда комиссия тыңлап карый. Филармониянең ул еллары план бар иде бит инде. План, план белән. Планны тутырганнан ары концертларда бик ул кадәр үзеңнең йөрергә дә әллә нинди җай да калмый. Шуңа күрә теге ни кара көнгә, кара икмәккә э, эшләр өчен теге хезмәт хакы шулай гына, тиешенчәсе генә алыныр өчен генә булган җырчы булу теләгеннән ераклашу ниятеме, әллә халыкка якынаю ниятеннәнме, китеп син аннары 14 ел дәвамында минем ишеткәнем бар синең үзеңнең сөйләүләрең белән шәхси концертлар алып киттең. Әйе, мин бер елдан артык, ел ярым эшләдем дә. Зарплата, эш хакы бәләкәй бит инде филармониядә. Ул елларны Ризван абыйлар бер мәлне килгәннәр филармониягә, мәрхүмә Нәфисә апа. Менә безгә җырчы егет кирәк. Ир-ат тавышы кирәк диләр. Әйдә, әйдә безнең белән гастрольгә диләр. Күпме аласың да, эш хакы күпме диләр. Әйтәм, ул елларны 400, 400 тәңкә иде. Әйе. Менә планны эшләсәң, 400. Менә инде синең хәзер үсеш елларының аралыгында калдык әлегә. Ризван белән эшләгән елларда син чынлап торып халыкка якынайдың. Халыкка танылу юллары ачылып китте булды бит инде. Шәхси концертлар, чакырылулар да башланды. Үзеңнең, э, үзең генә килеп җырлап кит диючеләр дә э, табыла башлады бит инде шул еллар. Ләкин инде яшьлектән, яшьлектән ераклашасы килмәгән бер матурлык бар. Гаилә кору алдыннан яшьлектә калган ул инде гәүдә булгач, чибәрлек әле Аллага шөкер, әле менә кызлар әйтәләрдер теге якта бүген дә әле ул кызлар гашыйк булырлык Ришат диләрдер. Э, яшьлектә калган Тормыш иптәшеңә кадәрлек үкенечле генә булып калган кызлар калдымы? Э, кызлар, алар күп булды ул. Ну, күп булуына инде шиксез. Кызлар күп булды. Тә аеруча гына әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм. Мин инде менә булачак тормыш иптәшемне очратканнан соң инде алар ничектер артта калды, артта калды, онытылды. Ә менә әйткәннәре бармы сәхнәгә менә Ришат, Бу бит мин чәчкә биргәндә син танымыйсыңдыр инде, теге вакыттагы шул кыз бит, э, яки сыйныфташың фәлән, андыйлар булгаладымы? Бар, бар, булганы бар. Әле һаман бардыр әле. Мин таным, әле дә бар. Ә син танымыйсың? Мин танымыйм. Анда бит инде 40 еллап вакыт үтеп киткән. 40 еллап, 40 ел күрмәгән кызлар бар. Менә без инде дус булып йөргәнбез. 40 ел элек. Кызлар үпкәләп утыра күрмәгез инде, артистлыгы да бар инде Ришатның азрак кенә. Чөнки инде, ләкин барыбер шатланып карап утырыгыз әле безнең тапшыруны. Ришат, бәлки озаткалаган кызлары, бәлки инде күз атып йөргән кызлар булса арада, шәп булган бит, әйме? Әле дә шулай. Ришат, ә менә инде хәзер Рита турында, кайда ничек очрашып, ничек аңа башта ул сине күрепме, син аны күреп алыпмы, гашыйк булган көннәр һәм гаилә корулар алдыннан нинди кичерешләрдә яшәгән Ришат? Минем инде бертуган апалар Иглин районы Олы Теләк Поселогында яшиләр. Мин инде анда э, менә укыган елларда, студент елларында атна саен барып йөрим. Шунда инде без э, станциядә, Олы Теләк станциясендә очраштык. Электричка көтеп тора. Әйе. Менә шунда очрашып, ул әйберләре күп, сумкалары күп. Барып шулай сөйләшеп киттем, танышып киттем инде. Кая барасыз, кая кайтасыз дип, Уфага ди. Мин дә Уфага. Әйберләрне күтәрешеп алып кайтыйм дим инде. Әйдә, ди. Анда туп-тулы, электричка туп-тулы, анда без тамбырда басып кайттык. Аның әллә бер дүрт сумкайы, шул сумкаларын күтәрешеп кайттым. Э, спортивный станция төшкәч инде озатып куйдым. Яшәгән җиренә сумкаларын озатып подъезд төбенә китердем. Ул укыган вакытымы, әллә тәмамланган инде Ританың? Ул эшләп йөри иде инде. Әйе, табиб булып. Табиб булып эшләп йөри иде. Шуннан инде килдек, подъезд төбенә килдек тә, әйтәм, кертешем. Юк, булды, рәхмәт, ди. Китердем подъезддан, бар, кайт, диде. Мин үзем керәм, диде. Менә шундый, шулай танышып киттек. Аннан соң инде аның э, телефон номерын алдым. Шул көнне үк, беренче көнне үк. Инде шалтыраттам, ничек хәлләрегез дип, сез дип сөйләшәм. Исәнмесез дип. Шулай сөйләшеп, сөйләшеп. Э, көн дә шулай сөйләшеп торам. Хәлегез ничек? Эштән кайттыгызмы? Арыдыгызмы? Ничә ел яшисез инде хәзер? Без инде 20 27 27 ел. 27 ел, ике бала туды. Ике бала. Һәм алар инде хәзер Петербург каласындалар. Балалар зурлар инде укып беттеләр, эшләп йөриләр. Әйе, әйе. Минем инде кызга менә 26 яшь тула. Май аенда 26 яшь. Әйе, әйе. Малайга 23 яшь. Икесе дә институт бетеп эшләп йөриләр. Үз юлларын таптылар, үз эшләрен дә яратып эшләгән эшләре бар. Минем белән очрашып ныклап эшли башлаганда синең кискен борылыш вакытларың. Без бит инде тәҗрибә туплый-туплый үзебезне таныйбыз, тәҗрибә туплый-туплый абынабыз, сөртенәбез, җыгылабыз. Кан атабыз тубыкларына әрнетеп. Үзебез шуны кемдер әйткән сүзне тыңламыйча, үзебез үтеп бетмичә, үзебезнең үзәккә үзебез үтеп бетмичә, хаталарны да төзәтә алмыйбыз, беркем дә эшли алмый. Шул вакытларда синең бу аерылу кайгылу вакытлары булды. Бик әрнегән вакытларыңны мин хәтерлим. Һәм без байтак кына җырларны Рита ишетсен дип яздык. Менә Ритага багышлап, сәхнәләрдә син җырлый торган идең, син тамашачы алкышларга күмә, син аның өчен Кистең канатларыңны, мин бозмадым антларымны, син боздың антларыңны дип җырладык. Э, беренче ул аңа багышланган җырларыбызның берсе булды. Ә шулай да кем бозды антны, кем аерылуга сәбәпче булды дип бүгенге көннәрдә уйлыйсың син? Э, ни сезнең арага керде? Ничек булды бу хәл? 2004 еллар инде. Э, мин инде гастрольдә йөрим инде, анда озаккарак китә торган идек. Ничектер аңлашмады инде бер-беребезне, әзрәк теге бер-беребездән ял итәргә булдык микән инде. Әйе. Шулай тормыш шулай. Үзеннән үзе шулай куйды. Шулай куйды инде, шундый сынау куйды инде. Э, синең минем хәтеремдә әйткәннәрең шул хәтле туганнарын ярата идең Ританың әле дә шулайдыр. Туганнары мине яраталар. Уш китмә әле безнең мөнәсәбәтләр яхшы ди идең. Э, ике бала да бар бит арада. Шуңа күрә син кабат-кабат кайтып карадың, ул юк, бер киселде, булды инде дидеме? Сез бит байтак кына бергәләш әле минче яшәдегез. Бер шулай әйтеп карады ул. Но мин барыбер э, аны сагынып көттем. Көттем. Горурлык синдә бөгелмәдеме, бөкмәдеме, бөктермәдеме сине? Ахыргача шушы бар идеме синдә? Әйе, мин. Кирәкмәгәнгә шундый горурлык була бит, үҗәтлек. Әйе, менә ышанып, ышанып яшәдем. Мин әйтәм, Ритасыз. Барыбер кайтасың килде? Кайтасым килде, балаларым, ике бала минем. Әйе, әйе. Сагынам. Беренче э, гаиләм бит инде. Балаларга җыр яздык, син бик өзгәләнеп, күзләреңә яшьләр тыгылып җырлый торган идең. Әйе. Улың кызыңа яздык бит инде, бәхетле бул, балам. Аннары яздык болай дип. Үкенмә дә, уйланма да, әрнемә дә, сызланма да. Туздырылган ояларны корып булмый яңалардан. Ачуланма, елама да, дип яздык. Ә аннары үткәннәргә кайтулар юк, бер төзәлер яралар да дигән җире дә бар. Сандугачсыз калган оя. Син шул сәхнәләрдә җырлар чыкканда хәбәрләр киләйме? Нигә шул хәдәрлек, ник шул хәтле әрнетеп мине җырлый икән? Нигә ул андый җырлар чыгара икән сәхнәгә дигән хәбәрләре килә идеме Ританың, юкмы? Юк, ишетелмәде. Бернинди аның мөнәсәбәте бу җырларга булмадымы? Юк, юк, ул синнән дә горуррак, димәк, булган. Тыңлаган, караган, ишетеп торган инде ул аны. Әйе, әйе. Менә инде мин инде Ризан әле эшләгәннән соң теге мәдәният сарайларында эшләп, югалабрак, югалыбрак тордым бит инде. Әйе. Бик күренмәдем концертларда. Әйе. Шуннан соң менә 2007 2008 еллар бит инде бергә менә эшләп киттек. Зима апа, сезгә рәхмәт, менә шундый күңелем тарткан, теге нәрсә җыр аша әйтер, әйтүем теләгән җырлар язылды бит инде. Моңлы бер җыр ишетелә, Тып-тып тамган тамчыдан. Туеп булмый яшәүләрдән, Гомер бигрәк аз сыман. Тамчы тама, тамчы ага, Яңгыр сулары булып, Шул сулардай үткән гомер Кайтмый шул болыт булып. Тамчы тама, тамчы ага, Яңгыр сулары булып, Шул сулардай үткән гомер Кайтмый шул болыт булып. Шушылай гына бетәр, ул санаулы еллар үтеп китәр. Менә бүген Рита белән яңадан бергә без барыбыз да шатбыз моның өчен, яшәгән кебек булыр диеп кенә уйлап йөргән вакытта син ниндидер адым, карар кылдың. Син башыңны югалтып гашыйк булдыңмы, уйламаган җирдән булдымы, капыл гына гаилә корып алдың. Бу хакта әйтми булмый. Әнә теякта беләләр. Булды шул, беләләр. Аны беләләр инде. Аны да яшереп, яшереп булмый. Ни булды шунда Ришат белән? Гашыйк булдыңмы син әллә? Гашыйк булдым. Бер үзем теге арыдым, бер үзем яшәдем күп кенә еллар. Әйе. Э, менә бер бер кызны күреп калдым да инде. Әйе. Бер ханымны. Ләйсән исемле. Ләйсән исемле. Ул да менә шулай бергә аралаша башладык, сөйләшеп, бергә йөри башладык дигән кебек. Әйе, әйе. Әйдә әле бергә яшәп карыйк әле дип уйладык мин дә. Ул да каршы килмәде. Шуннан соң бергә бергә яшәп киттек, бергә яшәп киттек. Һәм ни кызганычмы, ни зур шатлыкмы, Ильяс туды. Зур шатлык. Өченче балам туды. Ильяс, Ильяс улым туды, Ильяс. Ул инде менә Бүгенге көндә? Бүгенге көндә 11 яшь аңа. Өченче сыйныфта. Өченче сыйныф, дүртенче сыйныф, дүртенче хәтта сыйныфта укый. Укый, менә дүртенчене бетә. Аралашасыңмы? Әле бу арада гына юк та, аралашып торабыз инде. Әле менә бу көннәрдә генә күргән юк. Ярдәм итәсең? Ярдәм аралашып торабыз. Ришат, менә яшәп китеп карадыгыз бит инде. Бу бит бик күпләрнең язмышларында кабатлый. Менә теге яктагы безнең телевизор караучыларыбыз арасында ул бит язмыш, кеше язмышлары. Э, син начар, башкасы начар, кемдер әйбәт булганнан түгел. Менә мин әйткән очраклардан тора бит безнең язмышлар. Ләкин кайсыдыр көнне син дә Ләйсән аңладымы? Булмый. Менә булмый артабан дөньяны икәү алып бара алмыйбыз. Ул начар булганнан да түгел. Тышкы кыяфәтләре дә гөл кебек хатын-кыз чибәрлек белән дә, матур эше дә бәлки. Кайсы вакытта арагыз менә булдыра алмыйбыз. ябешелми бу. Мәңгелеккә ябешә торган э, түгел без бер-беребезгә дигән карар килде. Син шундый карарга килдеңме, ул килдеме шундый карарга? Ул әйтте инде, бергә яшәп, яшәп булмас болай. Аерым яшик, бергә булмый. Дигәч инде, мин инде барып карадым. Малай хакына малай бар бит. Уртак малай бар. Бергә яшик инде, яшик дип. Юк диде. Бер бардым, ике бардым. Аннан өметемне өздем. Арка терәп яшәгәннәр бар да аркалы түгел. Тормыш алдаулы икән лә, тормыш алкалы түгел. Ялгызлар яралы диләр, Җәннәтсезне гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Ялгызлар яралы диләр, Җәннәтсезне гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Иң Зур күренеш бу, уйлыйм, авыр булгандыр бу адымны эшләү, ләкин сез аны икегез дә эшләдегез, кабат гаиләгә кайттың. Кабат гаиләгә. Менә бу зур адым һәм кыюлык. Һәм бу ничектер кайбер кеше аңламый, эй, кайбер кеше керткән кабат кайтарган хатынны аңламый. Ир кайта ул диләр. Мин монда бөтен тамашачылар исеменнән менә шушы тапшырудан файдаланып Ритага рәхмәт әйтер идем. Ә калганын үзең әйт инде. Син менә кайтырга карар кылгач, ничек беренче тапкыр утырып сөйләшү ничек булды? Ул сиңа ни әйтте? Һәм тиз генә ярый, рәхмәт, кайттың, әйдә бик әйбәт, ачык ишек кенә димәде бит инде. Бу инде тормышта бик сирәк кабатлана торган әйбер. Моңа минем дусларым, танышлар да кайберсе аптырап та китә. Яңадан сине э, кабул иттеме? Кабул итте. Кабул иттеме әйтәм. Эш урынын беләме? Телефон номеры бар. Эшенә бардым, эшеннән көтеп тордым. Каршы алыйм әле. Үзем беренче, беренче гаиләм бит инде. Күрәсем килә. Сагындырып Сагыну да бар бит инде. Сагыну бар, балалар бар бит инде. Минем балаларның әнисе бит инде. Шуңа мин аны, мин аны э, һәрвакыт менә бергә яшәмәгән елларда да гел теге йөрәк, йөрәк түремдә булды ул. Мин аны сагынып яшәдем. Менә э, ятканда теге йоклаган чакларында да уянып китеп Уйланып ятам, минем беренче очрашкан еллар, теге поезд рельсалары, электричка, тамбур, бергә кайтканнар. Беренче очрашулар, беренче концертта килүләре, менә шул ул әле дә менә теге мәңгелек дигән кебек. Уйландымы? Уйланырга вакыт бирдеңме син аңа? Яки вакыт бирде. Мин инде ул вакытта бик ни иде. Йөрәгем әрнеп тора. Башларым әйләнеп тора. Нишләргә хәзер Рита нәрсә дип әйтер икән дип тә уйлыйм. Э, Ләйсәннән дә киткән вакыт. Мин теге кая кая барырга белмәгән вакыт. Э, әйтеп бирдем, мен әйтәм, үземнең гаиләмне сагынам, сине сагынам. Без бергә беренче тормыш башлаган э, гаиләбез. Мин инде теге гаиләдә яши алмадым, яшәп булмас. Мин инде анда яшәгәндә дә сине сагынып яшәдем. Дип әйттем инде. Һәм Ританың җавабын ишетәсе килә тында алмыйча. Ну, ни ди? Переживать итмә ди. Теге аннан киттем, теге ике арада калдым дип үз үзеңне бетермә ди. Ул врач невропатолог бит инде. Әйе, әйе. Мин сиңа хәзер ди дарулар язам ди. Рецепт бирәм ди. Менә шул рецепт белән аптекага барып дарулар ал, успокаивающий дарулар ди инде. Шуны язып бирде. Печать куеп. Дару, табиб буларак кирәк булган сам, теге иң э, дарудан да нык тынычландыруы. Тынычландыруы. Үзе Рита үз куллары белән сиңа тынычлык, бу даруларны язып, тынычлык бирүе, тынычлык кайтаруы. Үзе бер зур булган инде. Һәм бу дару белән тынычлык арасында, әлбәттә, иң мөһиме мәхәббәтне кайтару. Кайтару. Мәхәббәткә кайту, менә бу китаплардагыча, җырлардагыча инде. Бу булды бит инде сезнең. Бүгенге көндә ничек яшисез? Аллага шөкер, бик әйбәт. Ана шул шул даруларны алдым инде мин. Әйе. Шуннан соң инде әйтәм, менә шулай шулай. Шул беренче көн үк әйттем. Бергә яшәп китик инде. Мин синсез яши алмыйм дигәч инде миңа вакыт бир уйларга. Мин туганнарым белән сөйләшим, дусларым белән, якыннарым белән киңәшләшим ди. Бер-ике атна вакыт бир ди. Мин инде шатланып киттем. Бу кадәр түзгәнне ике атна санап түзгәнмен. Ике атна түзгән. Былай теге уңайлы гына сөйләште. Теге була була торган кебек, все нормально дип аңладым үземчә. Һинд киносыннан бер үзе караган кебек без. Ришатны үзем өчен, сезнең өчен генә түгел, үзем өчен ачып утырам. Туганнар һәм сөенеп утырам. Иелгән башны кылыч кисми ди халык. Бик дөрес эшләгәнсең, туганкай дип тә әйтәсе килә. Чөнки менә шушы горурлыкны кая куярга белмичә, сындыра алмыйча, бик күп гаиләләр яңадан берләшә алмыйча һәм әрәм булып кала мөнәсәбәтләр. Ә икеләт яшәү юк. Ничек булса да без аны бер тапкыр үтәбез. Бүгенге көн шат, рәхәт тормышта, менә дигән итеп җырлыйсың, менә дигән итеп. Менә көнләшү бармы хәзер яңадан кайткачтын да Ритада бармы көнләшү? Юк. Юкмы? Юк, бер-беребезне аңлаштык инде хәзер. Мин ышана. Ышана. Көнләшү бармы дигәндә, син бик бик күп кенә аралыкта шул Ләйсән белән яшә, ә Ләйсән көнләшә торган идеме? Аңар да булгандыр инде әзрәк. Бар, бар кебек, бар кебек. Ышанып, ул бит әле чынлап ныклап ышанып үзендә икеле-микеле яшәгәндә дә кыен булган аңа авыр. Шуңа ул көнләшү белән дә шул кичерешләр хатын-кызның килеп бит инде барыбер берләшә. Шуңа син күп кенә дуэтлар җырладың. Җырчылар белән бик күпләре белән җырладың. Нурия Ярмөхәммәтова белән дә җырладың, безнең Америка кызы белән дә җырладың. Синең дә бик синең белән җырлыйсылары килә. Гәүдә ни тора, шундый бик матурсың, төс-кыяфәт бит инде җырлыйлар һәм Гөлфия белән җырладың безнең Шавалиева белән. Шуны менә Шавалиева җырлаган тегеләренә бик үк хәтле ябешмәде гайбәтләр җырлаган вакытта шыш-пыш китте, шыш-пышлар булып, әллә бергә булырга әйтәләр микән, әллә Гөлфия гаиләсеннән китә микән, шундыйрак, шундыйрак, мондыйрак та сүзләр булды. Бернинди үзеннән ишетик тә, бу китапны ябыйк инде, ул турыда бик ишеткән бар иде. Бу галәмәт әкият булып калдымы бу сөйләшүләр, бу ни булды, Ришат? Бу это чынлап булган хәл түгел инде. Әкият, кеше кеше сөйли. Кеше сөйли, сөйләсен, сөйләсеннәр. Әйе. Шулай икән дип уйласыннар. Ә ул алай түгел. Шулаймы? Ярый, монарга инде артабан мин сорау ныгытып биреп тә тормыйм. Чөнки бүгенге көндә, бүгенге көндә кайда булса да, кайда чыгышлар, кайда концертлар булса да, чыгышларыңда шул кадәрлек җырларының дәрәҗәле, хәзер исем-шәрифләрең, матур вакытың, халык бик ярата, халык ярату беркайчан да кимемәде сиңа, хәтта китеп торган вакытларда югалттылар, ләкин көттеләр. Сәхнәләргә кире кайтканыңны көттеләр. Менә сине кем нык авыр вакытларың була. Кайбер вакыт югаласың син, бөгелеп аласың, кайбер вакыт күңелең нык йомшак синең әйтергә кирәк. Йомшак, йомшак. Шунда шул вакытта сине ни алып чыга? Яңадан бас, тор, чык сәхнәгә дип. Гаиләм, гаиләм күтәрә. Мин инде менә сезнең җырларга менә рәхмәт, зур итеп рәхмәт. Яңадан балкып чыктым сәхнәгә. Радио дулкыннары, зәңгәр экраннарга менә шул ук әйтеп үттем. Япь-яшь әле минем әнием дигән җыр бик популяр булып китте. Ялгызларны ялгыз димәгез. Әле дә сорыйлар ул җырны. Мин аны төшереп калдырган юк. Һәрвакытта 13, 14 ел җырлыйм. Бер елны да үземне теге сольный концертында калдырган юк. Рәхмәт, менә шундый авыр вакытларымда шундый җырлар белән канат бирдегез. Бергә Аллага шөкер эшләдек. Алдагы елларда да тагын да матур-матур җырлар туып торсын, җырлап торыйк, бергә эшләргә язсын. Моңлы тургайлы, хуш исле язлар, аңа кушыла кәкүкле җәйләр, буранлы кышлар, сихерле көзләр, шул моң эчендә авылда өйләр, авыл көйләре, капка төпләре, яңгыр янда гармун көйләре. Яшел чирәме, гүя келәме, искә төшерми күңел түзәме. Авыл көйләре, капка төпләре, яңгыр янда гармун көйләре. Яшел чирәме, гүя келәме, искә төшерми күңел түзәме. Бүгенге көнне шатлык җырлары иҗат итәсе килә инде сиңа хәзер, Ришат. Оптимистик рухта җырлар иҗат итәсе килә. Баядан бирле ул болай итеп, болай итеп сөйли, ә мин карап утырам. Сәгать ничә диясе килә. Сәгать ничә, Ришат? Сәгать төш җитә. Ун бер, бер тула ун минуттан. Бер тулы минуттан вакыт. Вакыт ник кирәк икән Гунагаевага дисезме? Юк, анардан сорамыйм әле, аның кулында да бит бик дәрәҗәле бүләк, президентыбыз бүләге һәм кем аны тапшырганы хакында да бу нинди шул хәтлек синең өчен кадерле сәгать икәнен дә әйтеп кит әле, Ришат. Минем өчен бик кадерле. Мин әле сәгать бик таккан юк инде, телефоннан гына карап йөрим вакытны. Машинада машинадан карыйм. Болай кесәдән телефон алып карыйм. Бу инде кадерле, бик бик кадерле сәгать. Мин һәрвакытта көндә тагып йөрим моны. Йоклаганда гына салам, мунча кергәндә салып куя, салам. Болай һәрвакыт тагып йөрим. Минем бит инде үткән ел юбилей. Ел үтте. Әйе. Алтын юбилей, 50 яшь. Анда инде менә Башкортстан хөкүмәт премьер-министр урынбасары Ирек Сагитов, Ирек Хәйреварович килде. Миңа инде мактау грамоталары, рәхмәт хаты үзебезнең президентыбыздан Радий Фаридовичтан бүләк алып килгән менә. Эй, мактана диялмисез инде, чөнки миндә дә юк, башкаларыбызда юк. Мактана инде булгач, шулай бит. Нинди син тормышта кеше? Син үзең турында бер-ике сүз белән ничек әйтә аласың? Мин былай тыныч инде, тыныч. Кайвакытта кызып китәм. Кызганда нишлисең? Кычкырып куярга ма, кычкырып әйтәм инде. Кызып китәм дә 5-10 минуттан суынам. Тиз тынычланасың. Тиз тынычланам. Мин Рита белән үпкәләшкәндә кем беренче килә? Мин. Синме? Син инде хәзер гел беренче кил аңа. Гел бер. Гомер буе хәзер ул хәтта дөрес булмаса да син гел беренче кил, Ришат. Онытам мин, мин тиз онытам. 10-15 минут аннан тик бер нәрсә булмаган кебек. Яңадан. Балалар өйдә юк, икәү генә серләшеп кенә дөнья көтәсез. Хәзер кухняда ничек, аш-су бүлмәсендә ничек син аңа ярдәм итәсеңме? Ярдәм итәм. Бу эштән Мәсәлән? Эштән кайтуын ашарга да пешереп куям мин. Әһә. Барысын да эшлим мин. Ашын да пешерәм. Яратамы син пешергән ризыкларны? Ярата, ярата. Ә Рита пешергән нинди ризыкны тәмле итеп ашыйсың? Ул бик тәмле итеп плов. Плов пешерә. Әй, әй, әй. Яратам. Шул тиклем теге Үзбәкстанда туып үскәнмени? Мин тутырылган тавык пешерәм, ярата ул тавык. Шприц беләнме яки тегеннән баштан авылча итеп тутырасыңмы? Авылча итеп инде, авылча итеп. Ул тавык итен ярата, бик ярата. Тавыкны тутырып та шулай пешерәсеңме? Пешерәм. Менә бит. Пешерәм. Вакыт булганда инде, өйдә булганда, э, гастрольдә булмаганда мин Төрле ризыклар. Төрле. Бәрәңге дә пешерә беләм. Бәрәңгене белерсең инде, теге безгә тапшыруга килгәч Ризван Хакимов, мин тәмле итеп бәрәңге жарить Ул итәм. бәрәңге жарить итә. Аның, наверное, әйтергә кирәк. Ул бәрәңгесен син дә ашаганың бардыр инде. Бар, бар, без бергә эшләгәч бит инде ул. Электән шулай мин бәрәңге иң яратканым Бәрәңге, жареный бәрәңге дип йөри иде электән үк. Кыскача кызыклы сораулар бирәсе килә сиңа. Менә хатын-кыз бит инде, артист буларак та яраталар, синең кебек чибәр җегетләрне яраталар. Хатын-кызны күргән көе син кайсы якка, кайсы сыйфатына күзең төшәме, матурлыгына иң беренче яки сиңа эчке дөньясы күбрәк кирәкме? Хатын-кыз күрдең һәм син мөнәсәбәтеңне ничек күрсәтәсең? Сөйләндереп карыйм да аларны. Ни, сразу сизелә бит инде. Менә ишеттегезме? Ни? Менә ишеттегезме? Сөйләндереп карыйм ди. Тәртибенә карыйм инде, эчке, эчке дөньясын. Ул тышкы кыяфәт, ул тышкы, ул аның эчен, эчен белергә кирәк. Точно гына Шикчел кешесеңме син тормышта? Шикчелме? Шик кайвакытта туа, шик булгалый. Һәрвакыт түгел, но уйланам, шулай дөрес булыр микән дип бик күп уйлыйм. Әй-әй. Уйлап кына эшлим. Уйлап эшләгәндә дә бит әле әнә нинди ялгышлыклар килеп-килеп чыга теге бер тырмага ике рәт шаңгылдатып баскан көннәрдә. Уйлап эшләгәндә дә шулай килеп чыга. Ә уйлап эшләсәң нәрсә булыр? Уйлап эшләү әле. Менә ниләр, мин тормыш алып бара. Уйлый-уйлый эшләгән хаталар җитәрлек, әйме шулай? Җитәрлек. Инде дә ял вакытлары менә кайда хәзер сез гаилә белән күбрәк ял итәргә яратасызмы? Кайда ял итәсез? Без инде менә балалар янына елда барып кайтабыз Петербургка, балаларым да бит инде. Казанга барабыз без ике елга бер экскурсия барып кайтабыз. Авылга без еш кына җәй еш йөрибез инде авылга. Ә менә бу э, төрле аралыкта бит бер-берегезне көтүләр булды, караулар булды, юраулар бар, сынамышларга, э, ниндидер сихерчыларга. Ышанасыңмы син андый әйберләргә? Бик ышанып бетмим мин. Әмма бармы әзрәк? Бер теге 2% дигән кебек. Ну, ышанмыйм, ышанмыйм. Төрле теге лечи итәләр, төрле чирдән дип, аңа да бик ышанып бетмим. Менә карыйлар да, синең менә менә шул тешең авырта икән. Менә ике тапкыр кил, миңа сеанска бетә дигән. Мин аңа бик ышанмыйм. Мин больницага йөрим чирләсәм. Менә тешем авырта, миңа больницага барырга кирәк. Аеруча тормыш иптәше табиб әле җитмәсә, шулай булгач та. Минем бит табиб тормыш иптәшем. Әйе, әйе, әйе. Мине инде карап тора. Мине сәламәтлек. Шуңадыр да диләр әле. Алып тора. Ришат Галиханов бик авырып та бармый диләр. Шулай бит, дөресме болар? Дөрес, дөрес. Бик менә мин инде больницада яткан хәтеремдә юк. Сиңа күп итеп акча керсә нәрсә эшләр идең бүгенге көндә? Квартирны зурайтыр идем дигән кебек, туганнарыма ярдәм итер идем. Синең шәхси йорт акчасын киләме? Бәлки шунысын эшләргә? Менә шунысын эшләр идем. Ага. Бакча бармы әле? Бакча юк. Безнең авылда бакча бергә. Бергә кайтып дигәндә менә Рита ягында өлкәндә без бергә ярдәм итешеп бергә барысы шунда. Отдельно генә бакча бакча юк. Аларга була аны. Ритада иң төп яраткан сыйфатың менә шушы ягы өчен бигрәк тә мин аны хөрмәт итәм дигәне. Ул бик э, бик акыллы. Төптән акыллы. Төптән акыллы. Ай, түзем сабыр хатын. Түзем, шулаймы? Акыллы. Менә шуның өчен менә нык яратам, нык хөрмәт итәм. Һәрвакыт шулай акыллы булып калсын инде. Дуслык синең өчен нәрсә? Ышанасыңмы син дуслыкка? Үзгәрдеме синең уйлар бу элекрәк елларда? Хәзер ничек син бу якка карыйсың? Дуслар, дуслар, бит инде дуслар күп диләр. Вот дустым, дустым, дустым. Ул хәле дус була алмый. Дус бер, ике, өч буларга может ышанычлы дуслар. Дуслар да э, кайвакытта э, төрлечә сөйлиләр. Алдыңда дус, артыңда икенче не сөйли, икенче дусты белән сине сөйлиләр. Бик ышанып бетмисең. Барчасына да ышанып бетмим. Сәхнәгә чыгар алдыннан ни уйлап тора Ришат? Пәрдә артында. Менә сине игълан итәләр матур итеп һәм син чыгар алдыннан нинди кичерешләрдә торасың? Менә халык матур иттереп кабул итсеннәр, э, тавышым теге ни дип э, тональность танлый инде чыгып китмәсен, теге формада булсын дигән. Дога, дога фәләнгә мөрәҗәгать иткәнең юкмы? Дога укып чыгып китәм. Болай беләсеңме соң бер-ике дога? Бер икене болай үзем Дингә карата ничек синең? Дингә, дингә ышанам, менә ураза тотып кына булмый әле. Ходай Тәгалә ышанам, мин менә юлга чыкканда һәрвакытта э, менә инде бүген әле бу тапшыруга килгәндә дә укынып алдым, күп минут менә Ходай Тәгалә ярдәм бирсен, исән-сау юлларда йөрергә язсын, туганнарым, гаиләм исән-сау булсыннар дигән, дөньябыз тыныч булсын дип мин укынып чыгам. Һәрбер менә кая юлга чыксам да укынып йөрим. Нинди иң зур теләгең тормышка ашсын иде дип, менә кадер кичәләре үтте Рамазан айларында. Иң зур теләкләрен теләйсең, тормышка ашырырга Ходайдан сорыйбыз бит инде. Синең нинди шундый бармы, әле тормышка ирешмәгән хыялларың, теләкләрең һәм кечкенә чактагы хыялларың тормышка аштымы синең? Инде очучы була алмадың, ләкин сәхнәдә инде син очучы биеклегеннән дә биек дәрәҗәдә халык алдында. Очучы була алмадым. Мин әле дә аны уйлап йөрим ул. Миңа бәләкәйдән әйткәннәр, син, син летчик буласың дип бер күршем әйтә. Велосипед белән китеп барам. Ничектер тормозына баскан идем, әйләнеп чыгып очтым. Шуңа мин летчик дип. Чыгып очу, очучы буласың дип әйт. Очучы буласың дигәннәр иде. Булып булмады. Нинди теләк синең менә киләчәктә, эх, тормышка ашырасың бар әле дип булсын иде дигән. Теләкләр иң мөһиме сәламәтлек. Менә гаиләм, туганнарым, дусларым исән-сау, исән-сау булыйк барыбыз да. Э, тагын да э, тамашачыны җырларым белән э, куандырып яшәргә язсын. Утраулар ди, менә тамашачыларың сәхнәңдә кала, икенче утрауга берничә генә нык үзеңә ахырга кадәрле кирәкле булган әйбер, бер өч әйбер һәм Шуннан да артык булмаган саннарда якын кешеләрне алып китәсең, бу якка бүтән күренмисең дисәләр, бигрәк каты сорау биреп утырам, күрәсең, үзем дә, үземә дә мәзәк, ләкин синең эчке дөньяң ни уйлый икән бу хакта? Үзең белән кемне һәм ниләр алыр идең? Гаиләмне инде, гаиләмне, беренче чиратта. Гаиләмне, туганнарымны, дусларымны, дигән кебек, ышанычлы якын. Мин болай дип әйтер идем. Син беркемне алмасаң да, теге утрауга барып, бер Дөнья тутырып, ан утраудагы урманнарны ярып җырлап җибәрсәң, бу яктагы тамашачылар да, синнән башка калганнар да йөзеп чыгарлар кебек синең янга барыбер, Ришат. Шулайдыр кебек, бу зур хыял тормышка ашырып торасы түгел, бүген син шундый. Инде дә киләчәккә булган үзеңнең теләкләрең тапшыру ахырына якынлашты. Синең белән бик кызыклы булды әңгәмә бүген. Әйтәсе килә, тормышны яраткан күңелеңдә үзеңнең тамашачыңа, якыннарыңа нинди теләкләрдә каласың? Э, тамашачымны, дусларымны бик э, хөрмәт итәм, яратам мин. Әлбәттә, сәламәт булыйк. Сәламәтлек матур иттереп, һәрвакыттагыча зал тулып, э, бергә-бергә очрашып торырга, җырлашып торырга язсын. Төрле авырлыклары, әрнүләре белән үткән үз язмышыңны кичеп барасың. Тормышыңны үтәсең, син бәхетле кеше булдым мин, бәхетле шәхес булдым дип әйтә аласыңмы дөньяда? Аллага шөкер. Барысын да күрергә туры килде. Менә яраткан тамашачыларым бар. Менә алар белән бәхетлемен. Алда да алар булсыннар, һәрвакытта булсыннар, исән-сау булсыннар. Мин инде э, тормышым белән э, канәгать. Ходай Тәгалә тагын да тавыш биреп, э, исән-сау аны халыкка ишеттерергә язсын, бергә-бергә исән-сау булып. Амин, шулай булсын. Ә мин сиңа теләкләрдә калып, Тагын бер матур җыр, уртак җырыбызга тукталасым килә, үпкәләмим язмышка. Нинди булса да үпкәләп яшәмәү, аны җаннан теге авырлыкларны куып чыгара белү, бу зур егетлек синең тарафтан, Ришат. Бүгенге тормышыңа сокланам, карыйм, бик ихтирам итәм мин сине җырларың белән, сәхнәдә тамашачылар белән бүгенге яшәвеңне һәм шул үпкәләмим язмышка җыры белән сиңа э, хушлашу сүзләремне әйтәсем килә. Мин бит шул сине күз уңында тотып язганмын. Әреме дә, чәчәге дә булган тормышыңны үтәсең. Булсын әрем, булсын чәчәге. Алда бәхетле күрәчәгең дип, язмышкаем миңа әйт әле. Шундый теләктә калам. Киләчәгең бәхетле булсын. Язмышың матур көннәрдә нур коеп торсын. Менә шундый язмышлы, әле тагын берничә тапшыру сөйләшеп утырырлыклары бар. Аның иңендә тормыш тәҗрибәсендә Ришатның күптән көтеп алган идем бу тапшыруга. Сез дә көткән булгансыздыр, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән саубуллашып болай дип әйтер идем. Әйе, без беребез дә Алла түгелбез. Һәрберебез үзебезнең язмышларны үтәбез, үзебезнең хаталар, үзебезнең әрнүләр, сагышлар, абынулар, үзебезнең басулар бар. Ләкин без үзебезнең тормышны үтәбез. Тормыш безнең янәшәдән үтмәсен. Без үтик тормышны. Чөнки ул берәү генә. Ике рәт үтеп булмый. Шулай бит? Сез әйе дип баш кагасыз, ә мин сезгә киләсе күрешүләргә кадәр дип дәшәм.